Бабайлар да, әбилер дә булдыра, кайберләре сайлауга хәтта Скандинавия тояклары белән килә. Сәламәт яшәү рәвешен тормыш рәвеше иткән ханымнар шулай итеп гражданлык бурычларын үти һәм башкаларга үрнәк күрсәтә. Яшел Үзәннең яш йөрәкләр төркеме өлкәннәре оныкларыбыз киләчәге безнең тавышлардан тора ди. Сайлау көнне дә гадәтләренә туры калалар Яшел Үзәннең Нурлат авылы өлкәннәре һәр иртәне шулай башлый. Велосипедта җилдер ачык һавада күнегүләр һәм Скандинавия тояклары белән йөрү. Бүген сайлау участокларына да шулай киләләр. Элек-электән безгә бу сайлау көне зур бәйрәм иде. Менә шуңа күрә хәзер дә без үзебезнең яш кирәкләр оешмасы пенсионерлары белән бүген сайлауга җыелдык. Актив өлкәннәрне әбиләр дип атарга да тел бармый. Районда яш йөрәкләр төркемен оештырып, спорт белән шөгыльләнәләр, концертлар куялар, сәясәт белән дә кызыксыналар. Республиканың киләчәге ышанычлы кулларда булырга тиеш диләр. Кандидатларның исемнәрен дә беләләр. Аларның нәрсә эшләгән, нәрсә күрсәткәннәрен аларын да беләләр. Өлкәннәрне түгел тауыш бирү өчен җиһазлары да заманча монда. Участокларның берсендә мәгълүматны эшкәртүче электрон комплекслар урнаштырылган. Аның ярдәмендә төймәгә басып кына бюллетеньсыз да сайлап була. Выборлар яхшы үтә, халык актив катнаша. Бакчаларында эш күп булуга карамастан да, халык килә, үзенең вазифасын үти. Бюллетеньнәргә тамгалар куелган, бурыч үтәлгән. Яшел Үзәннең актив пенсионерлары дөрес сайлауларына шикләнми. Яшел Үзәннең Гөлназ Гыниятова, Айгөл Бәдретдинова, Зәринә Әхмәтова, Азат Сәмигуллин, Яңа Асыр каналы.